Мында қара Әмине. Сәлем дуслар. Біз бүгін Әмине, Дине һәм аларның әнисе Ләйсән хайваннар өйрәнәчәкбез. Шулаймы? Хайваннар һәм аларның татарча исемнәре. Сез дә безгә кушылыгыз һәм кабатлап барыгыз. Нәрсәдән башлыйбыз? Менә бу хайваннан башлыйбыз. Бу хайван нинди хайван? Фил. Фил. Ә русча ничек була? Слон. Слон. Инглизчә ничек була? Elephant. Elephant. Молодец. Әфәрин. Киттек, дәвам итәбез. Так, хәзер беләсезме нәрсә була? Собачки. Дөрес. Каян белдең? Бу нәрсәләр, кызым? Ау, минеке. Синекеме, кызым? Бу нәрсә? Минеке. Монсы синеке. Нәрсә соң ул, белмисезме әллә? Беләбез, ул эт. Ул эт. Ә русча ничек? Вау. Бәләкәй эт, әйе. Да. Бу зур, әйе. Бу тоже. Ә русча ничек соң аларның Бу исеме? тоже беләки. Бу да бәләкәй. Аның исеме ничек? Әйдә аны монда экранга якынрак күрсәтик әле, бирәле. Менә шулай. Бу нинди хайван, кызым? Эт. Бу эт. Русча джок инглизчә, ә русча Собачка. собачка. Молодец. Әфәрин. Әйе, 5 эт бармы монда, кызым? Менә монда әйдә карыйк әле ничә эт бар икән. 1, 2, 3. Хәзер тагын эзлим, яме? Бармы икән монда тагын эт? Ничә эт булды безнең кызым? Әйт әле, искә төшер әле. 3 булды, 3. Хәзер тагын эзлибез. Так, кайда икән безнең эт? Менә бу этме соң? Юк, бу аюмы? Әйе, этме соң бу? Нәрсә соң бу? Аю. Бу аюмы? Менә, ничә булды? 4 булды, әйдә. Бу минеке. Хәзер тагын эзлимме? Безнең тагын этләребез бармы соң? Так. Хәзер эзлибез. Сез этләрне яратасызмы? Юк, әйтәбез. Бу ничә эт булды, кызым? 5. 5 эт безнең. Ничә этебез бар икән, кызым? Безнең 5 этебез бар икән. Әйдә аларны яңадан саныйк әле. 1, 2, 3, 4, 5. Әйдә хәзер русча саныйбыз. 1, 2, 3, 4, 5. Хәзер инглизчә саныйбыз. 1, 2, 3, 4, 5. Молодец, әфәрин, дөрес. Инглизчә молодец, ничек буласың? Собачка. Менә бит. Собачка. Аяқны матур иттереп куйам, да күтү күрмәсен. Менә шулай. Хәзер этләрне кая куябыз? Мине әнигә биябез. Менә тотып торыгыз, алайса буларны алабыз. Хәзер беләсезме нинди хайван була? Хәзер бик кызык бер хайван була. Зебра. Юк. Ат. Бу ат. Ат русча ничек була? Ат. Русча ничек соң? Ат. Капмыйлар инде, кызым. Кем? Пычрак бит. Мин Л хәрефеннән башлана. Бәлки сез беләсездер. Ла. лошадка. Дөрес. Ә инглизчә ничек? Инглизчә әйтимме соң? Инглизчә horse була. Horse. Ничек итеп йөри ат, кызым? Тигдик. Әйе, молодец. Дөрес. Дәвам итәбез. Хәзер безнең Үрдәк. Үрдәк. Бәләкәй, бәби үрдәгеме, кызым? Үрдәк русча ничек була? Папа. Бак дип әйтә, ә русча ничек буласың? Ничек пычрак синең монда? Баба. Үрдәк суда изә, кызым, үрдәк суда изә. Русчасын белмисеңме? Теге җырны исеңә төшер әле. 5 маленьких Утят. Утка була. Ә инглизчә ничек була? Алайса җырны исеңә төшер. 5 little Five little duck.
Ducks bular, duck bular o'rdak inglizcha. Yara, hozir davom etamiz. Hozir bilasizmi endi hayvon bular? Zebra. Yo'q, endi zebra tugul. O, Пси. pisi. Pisi ruscha nishik bular? Котик. Kot bular, koshka bular. Котик. Inglizcha nishik bular? Cat. Cat bular, durust. Nishik qishqira Amina aytali pisi narsa dey. Meow. U salom pisi ekan bu. Miau deb aytaymi qizim? Ayda qoriqali bizning tag'in pisilar bormi ekan? Tutib turadi. Kim tutib turadi? Bir pisi. İki pisi. No. Tut. Sanıyız mısın? İki pisi. Hazır tag'in sanıyız değil mi? Ish. Üç pisi. Bees. Dört pisi. İzleyiniz mi tag'in? Beş pisi. Altı pisi. Nika. Mana sapaga endi qizim sening qo'lingga sig'may bet. Mama. Ha, tag'in deynimi? Bitta pisi bor ekan. Bittadan yo'qmi? Jide pisi. Ubit aslan. Pisi bit o. Mana pisi bit. Jide pisi bo'ldi. Tag'in bormi ekan bizda pisilar? Qarang hali. Bittimi endi? Bittimi ekan endi? Bitti pisilar. Necha pisi bo'ldi bizning qizim? Jide pisi bo'ldimi? Ayda ruscha sanaybizmi, tatarcha sanaybizmi, inglizcha sanaybizmi? One. Ayda inglizcha, ayda sanab ko'rsata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Qishqirib sanaybız ayda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jide pisi. Jide pisi bo'ldimi? Ayda tatarcha hozir yangidan. Ayda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ruschada sanaybizmi? Yeah. Ayda ruscha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bo'ldi. Hozir bizga endi hayvon kelaykan. Zebra. No yarar. Endi bizning yonga hozir zebra kela. Ul ruscha nishik? Pik. Ruschada zebra, inglizchada zebra. Üç tilda da zebra. Zebra tag'in qo'ya bo'la qizim. Sen ani bilasizmi sen? Afrikada. Afrikada bo'la ayyi. Ali men aytaydim zebra degan bir qoida bo'la tag'in deb. Zooparkda. Zooparkda u hayvon. Lekin hayvon tugul biz ani g'odiy kunda qoida ishrat olamiz zebrani. O'ylab qarad. Tag'in qo'shan biz zebra deb atala turgan bir ko'rganimiz bor bizning. Biror qo'ya yo'qmi? Zebra deb atala turgan bir. Belki yo'lda? Дорожный зебра. Yo'lda qaysi yerda yasala zebra? Svetofor. Svetofor yanında ham yo'l aşa shiga turgan, Amina tortma qizim. Yo'l aşa shiga turgan yerda. Ketdik, davom etamiz. Tak. Bu narsa? Ayo, ruscha nishik? Медведь. Medved. İngilizce? Bear. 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 Молодец.
Ничек итеп кычкыра аю? Куркам. Сез мені куркытасыз. Хәзер дәвам итәбез. Беләсезме хәзер нинди хайван? Юк. Жираф. Жираф. Татарчада жираф, русчада жираф, инглишчәдә жираф. Жираф. Әйе. Жираф нинди? Муены нинди жирафның? Uzun. Озын муенлаймы, кызым? Ул нәрсәләр ашый? Şirin. Юк, аның ни өчен муены озын соң? Aha. Ул агачтан яфракларны үрелеп ашый шул муены белән. Ням-ням-ням-ням-ням. Ne ağaç что ли? Ам-ням-ням. Син агач булсаң, ул сине менә шулай итеп ашар иде. Менә жирафны тотасыңмы? Хәзер мин балык инглизчә ничек әле ул? Лүлү. Бу нинди хайван? Aslan. Арыслан. Дөнсе бәләкәй шулай, кызым. Арыслан русча ничек була? Lef. Лев була. Инглизчә ничек була? Ой. Lion. Lion була. Афәрин. Lime. Әйе. Bizga kızıl. Diye. Бу нәрсә? Kıyam. Бу куян. Куян русча ничек? Зайчик. Зайчик инглизчә. Зайчик. Зайчик. Rabbit. Rabbit. Әйе. Rabbit. Ага. Робот. Робот. Безнең бүтән куяннар. Безнең тагын бер куян бар. Ой. Матурмы? Матур. Аның колаклары нинди? Озын. Жирафныкы. Жирафның муены озын, куянның колагы озын. Шулаймы? Куян кайда яши, кызым? Урманда һәм кырайда. Кырлайда. Һәм кем куян асрый? Йорт куяннары була, әйме, кызым? Ул өйдә, өй янында да яшәргә мөмкин. Әле беләсеңме, тагын шундый бәләкәй куяннар була, аларны өйдә дә тоталар кайбер кешеләр. Е, синең куяннарны кайда күргәнең бар? Зоопаркта хәтерлисеңме соң? Бәләкәй яңа туган куяннар нинди була, кызым? Бәләкәйләр нинди була? Ne böyle аккуратно yürüyorsun da ablalar gelip çıkmıyor. Biz onun pusustaydılar розовыйга красим. Буямыйлар инде аны яңа туган куяннар шундый бәләкәй генә була. Аларның йоннары да булмый, алар шундый алт өстә булалар. Һәм алар йоклыйлар да, ашыйлар да, йоклыйлар. Alt üstte hem коричневый. Әйе, андый да була. Менә монысы нәрсә? Тика. Тышкан. Тика dedi тика. Тышкан русча ничек? Тика. Русча ничек? Беләсеңме? Мышка. Мышка. Тышкан инглизчә ничек була, кызым? Маус. Маус. Маус, әйе. Дәвам итәбезме? Бу нәрсә, кызым? Нәрсә бу? Бу балык. Бабала. Әйе, суда yüzә балык. Әнә су чыга, içinden суда yüзгән икән бу балык. Русча ничек була, кызым? Лю. Ничек була русча? Люлю. Юк. Искә төшерә? Рыба. Әйе, беләсең бит. Инглизчә ничек була балык? Люлю. Фиш була, фиш. Ничегән, кызым? Һава чыгардыңмы, кызым, һавасын? Хәзер бу нәрсә? Дие. Дия русча ничек? Ата. Иде уйлап карыйга, ничек була икән? В хәрефеннән башлана. Дие. Бу дия. Вер. Ведьма. Вер. Верб. Верба. Вербл. Вербы. Верблюд.
Bilmiyorsun что ли? Bilmiyorsun. Верблюд. Татарча düye, İngilizce camel. Camel. Aha. Bu nerse? Sarık. Tatarcha, sarık Rusça nişik bular? A. Овечка. Овечка, овца. İngilizce lamb bular. Lamb. Ayı. Lamb. Lamb. Sarık. Bu nerse? Yoshi. Ежик Rusça, Tatarcha. Kirpi. Kirpi. Aydat sonuybiz. Hazır men sizga Ben. mana bunday kesakli kirpilar berem. Sen ularni tutashtirasan. Rizami? Ayda bunda turli tuslarga bo'lingan kirpi kesaklari bor. Biz ularni hozir tutashtiramiz ham kirpi yasaymiz. Ayda. Qizim ayda. Amina senda bu ish bizga. Amina, endi tusda kirpi yasaysan qizim. Ayda o'tir da yosa, sen yashil kirpi yasaysan. Sen endi nima yasaysan qizim? Fioletovoy. Fioletovoy tatarcha nishik bo'lar qizim? Shamaha kirpi. Amina yasay. Yeşil kirpi. Yeşil Rusça zеленый. İngilizce green. Aferin. Bu şamaha. Rusça etsem İngilizce kirpi hedgehog bo'lar ekan. Şamaha tuz. Berraklab beraman. Aminaning kelib chiqmadimi qizim? Ayda yordam etaversin. Mana sening yeşil kirpin. Bu nindi tusda qizim? İngilizce purple. Fioletovoy shamaha purple kirpi. Bu nindi tusda bo'ldi? Голубой. Голубой, tatarcha ko'k tusi. Zangar suv. Hozir biz yasaymiz. Nindi tusda kirpi? Фиолет. Ol tusda. Mana Aminaga oltista kirpi. Oltis İngilizce pink bo'lar. Pink. Pixie. Pixie. Bularning mana bunda tag'in bir zangar tusda kirpi bor. Amina yosali qizim. Amin. Sarı kirpini ikkinchi yoqsizlar to'g'ri aytgan. Mana bu nindi tusda qizim to'xta qilsang. Bu sarı. Qishqirmani qizim. Желтый. Yellow bo'lar qizim. Anladingmi? Mana sen zangarni yosa hozir. Bizning necha kirpi bo'ldi? Ayda sonaymiz. Sonaymizmi? 1 kirpi. 2 kirpi. 3 kirpi. 4 kirpi. 5 ham 6 kirpi. Ayda tuslarini hozir aytib chiqamizmi? Yeşil. Ol. Shamaha. Zangar suv yoki ko'k tusi. Zangar tusda. Monasi nindi tusda qizim? Sori ayda ratliga biz bu kirpining boshi bilan oyog'i to'g'ri kelgan. Mana. Voy, yo'qoldi. Tushib ketma kirpi. Sen bizga kerak. Bu sori kirpi. Ayda biz ularni hozir Ruschada tuslarini aytib chiqamizmi? Ol. Розовый. Pink. Shamaha. Fioletovoy. Purple. Sarı. Желтый. Yellow. Yeşil. Зеленый. Green. Zangar. Синий. Ayy. Aferin. O'zing ayta olasanmi tuslarini inglizcha? Hozir biz Dina bilan davom etamiz. Hop. Bu nindi hayvon qizim? Акула. Akula. Tatarchada akula bo'lar. Inglizcha? Nindi jir bilasing sen akula turida? Baby shark. Demak, Shark. shark. Ayy, akula shark bo'lar. Tak, davom etamiz. Зайчик. Bo'lsa bo'ldi endi. Крокодил. Krokodil tatarchada, ruschada krokodil, inglizcha crocodile.
Krokodil. Krokodil. Devam etmizmi? Tutib turasizmi krokodilni? Sen krokodilni yaratasanmi? Ya. Yo'qmi? Yarar. Bu narsa bu? Nasıl? Nosорог. Tatarcha nechik? Qizim, burun. Tatarcha muguz burun. Muguz burun, nosорог, inglizcha rhinoceros bular. Angladingmi? Devam etamiz. Bizning hali bu qolgan, bit bu hayvon qolgan, qarali. Narsasin bu qizim? Keje, ruscha nechik bo'la ol qizim? Anda qarama endi, пожалуйста. Narsa ruscha? Bilmaysizmi? Идет коза bular. Keja inglizcha goat bular. Goat. Good. Ayda biz keja turida shi'rni esga tushiramiz. Ayda, ruschasini boshda. Идет. Коза рогатая, идет коза бодатая, за мамами ребята. Ножками топ-топ, глазками хлоп-хлоп. Кто? Кашу не ест, молочко не пьет, суду желудок. Sizim. Ayda biz uni hatto tatarcha сөйлейmiz sening bilan, aydami? Hazratli mana. Ayda. Süzib turgan keja kela. Zo'r muguzli keja kela. Qizlar ortidan kela. Malaylar ortidan kela. Kim butqa oshamay, anne so'zin tinglamay, shuni süzem. Ey, kim süt içmiydiriz? Efe, süzem diyeyim ne şulay süzem diye. Bizning neydi hayvanlar qoldi ekan qizim, aytilmishga qarayapsizmi? Kit. Bizning 2 kit bor, 2. Bu kit. Tatarchada kit bo'la qizim, ruschada kit bo'la, inglizcha kit whale bo'la, whale. Bunda qo'yamiz. Davom etamizmi? Ham so'nggi hayvon, u bizning tulki. Ruscha nechik? Lisa. İngilizce tulki fox bo'la, fox. Babisi de fox bo'la, baby fox bo'la. Ayda sog'lashamiz. Ayda. Do'stlar, bizning video shuning bilan tamom. Agarda yoshasa, qo'llaringizni ustga ko'tarigiz. Mana shulay. O'shamasa, mana shulay ostga tushirigiz, mana shulay. Bizga yoziling'iz ham videolarni qarag'iz. Sog' bo'ling'iz. Biz ketdik. Baby. Boboy tugul. Baby. Baby. Endi o'yin o'ynaymiz. Sen aşağıdamısın? Tag'in tushirasan keladimi? Amina, bolam, nishading sen?